матур җир бу. Кемсен мин? Менә мин нинди икән? Исемем минем ничек? Барым әле шушы юлдан. Сәлем, синең исемең ничек? Мин Әтәч Гөмбәсе. Бу урманны беренче чибәре. Мин бик тәмле һәм файдалы. Мин дә тәмле гөмбә. Мине майлы гөмбә дип атыйлар. Сез мине танысызмы? Юк, белмибез. Сәлам, нәни юлчы. Без баллы гөмбәләр. Бик тәмлебез. Мин Шибән Гөмбәсе. Мин урман күркән. Әйдә дуст булыйк. Бир кулыңны. Юк, аның янына бара күрмә. Ул агулы, аны кешеләр дә ашамый. Рәхмәт, абзый. Син кемсең? Мин Каен Гөмбәсе, син монда нишләп йөрисең? Мин үземнең нинди гөмбә икәнемне беләсем килә. Син кечкенә ак гөмбә бит. Иң тәмле, иң файдалы гөмбәләрнең берсе. Мин синең бабаңны беләм. Үз нәселеңне белү зур бәхет бит ул.